Тормыш сынауларына бирешмичә көчле булып калу серләрен һәркем үзе белә, ләкин бу вакытта бик еш кына кычкырып сөйләргә кыймый. Сөйләшер өчен дә көч табырга кирәк. Исәнмесез, сез ТНТ телеканалында сөйләшергә кирәк тапшыруын карыйсыз. Минем исемем Лилия Кадырова. Бүген безнең кунагыбыз эстрадага зәвыклы, ныклы адымнары белән килеп кереп, үз урынын эзләгән җырчы һәм алып баручы Рената Тей. Сәлам, Рената. Сәлам, Лилия. Син әле җырчы гына түгел, син бит инде безне коллегабыз дип тә әйтергә мөмкин, әйме? ТНТ телеканалы белән сине күп әйбер бәйлиме? Һәм әйт әле, менә шул тапшырулар алып бару, җырлау, кайсысы якынрак? Алып баручы ролендә үзеңне ничек хис итәсең? Лилия, мин моңа булай дип әйтер идем. Җырлау әлбәттә минем күңелемә якынрак инде, әйме? Шуңа карамастан алып баручы буларак та үземне ничектер сынап карарга булдым. Миңа инде әлбәттә бик тә нык ошый шушы сезнең белән бердәмлектә ТНТ телеканалында топ клип хит парадын алып барырга бүген көндә, әйме? Инде мин егетләргә дә әйтәм, съемкаларга килгәч, мин әйтәм, сезнең яныгызга канатланып киләм дип. Дөрестән дә бу миңа ниндидер яңа сулыш, яңа тормыш, яңа менә балык сусыз яши алмый диләрме? Менә мин дә шуның кебек зарыгып, сагынып киләм съемкаларга. Сине коллективта бик ярата. Әйтергә кирәк, һәм сезнең съемкаларыгыз бик җайлы гына, рәхәт кенә, елмаеп кына үтә, әйме? Әйе, Аллага шөкер. Һәм менә Рената, һәр караган саен, әйме, син һәрвакыт шундый зәвыклы. Үзеңнең инде Ренатаныкыча щелка бар, әйме, прическа бар. Һәрвакыт зәвыклы итеп киенергә тырышасың. Менә бу зәвык, матурлыкка омтылу каян килә? Бу миңа калса кичкенәдән әти-әнидән киләдер дип уйлыйм инде мин. Уйлыйм гына түгел, дөресте дә шулай. Безне әни кичкенәдән без зур шундый гаиләдә үстек, күп балалы гаиләдә үстек. Аңа карамастан да безгә әни ничектер менә шушы матур киенә белү, кешеләр белән матур сөйләшә белү, ничектер менә ул кичкенәдән безне шулай өйрәтеп килде. Инде бу минем бүгенге көндә теге менә гөлгә су сибеп үстергән кебек, минем шушы зәвыклылык үсеп тә киләдер дип уйлыйм инде мин. Һәм син бик образларыңны бик җентекләп сайлыйсың. Сиңа кемдер ярдәм итәме? Әллә бу шундый эчке тоемлау белән барасыңмы син? Күбесе алганда мин стилистлар белән эшлим. Бүгенге көндә инде менә мин Аллага шөкер стилистымны таптым, аның белән бергә эшлибез. Инде ул минем образымны, минем тышкы кыяфәтемне күреп алды, минем прическаларымны инде миңа килештереп, менә миңа образлар сайларга булыша. Булай гомумән алганда мин үзем инде әлбәттә гел өйрәнә дирим шушы стиль ничек матур киенергә, стиль тотып калырга, үзеңдә үз стилеңне халыкка тапшырырга. Мин моны
üstünde elbette özümde bik нык hem bik köp işleyim. Bu YouTube'dan karap moda kanalları tege еш bulmasa da sirek kirip karab alam nindiyerek nerseler modadan, nindi tüsler, nişigrek kiymeler, tendensiyalar aya. Ano bilesin nişik ol tendensiya bilen kala. Esine ol evir kilişmese bir tane kilişmese kiyip Turuda məğnəsi yoxdur deb oylayıram. Şunun üçün özümə kilişkən tüslərini alıb, özümə kilişkən kiyimlərini alıb, indi nişikdir toplayım da, yine şunday obraz kelib шыға. Kilişken tüslerden, kilişken kiyimlerden, kilişken jırlarga köşegime. Менә бүгенге көндә синең инде ничә җырың бар? Бүгінгі күнде менің Аллаға шүкір 20-ден артық жырым бар өзімнікі. Әлі халыққа дұрысыңын әйткенде, оның бірнешесі генә танылды. Бұл енді өзінің сәбәпләре бар мұның үшін. Мен бүгінгі күнде бик нык иттіріп, десең дә була тотындым өзімнің карьера үсешемә. Һәм инде алдағы көннәрдә ала бирсә, исең сау булырга ясын, иң мөһиме шушы җырларны халыкка танытырга иде һәм тапшырырга иде. Һәм әле синең яңа җырыңа да бик көчле, яңа җырыңа клип төшереп, әзерләнеп, ул җырның тарихы бар кебек, Рената. Бу җырның тарихы бар, әлбәттә, бу инде ничек дип әйтим, минем тормышымнан чыккан дип әйтсәм дә була. Миңа әле шушындай яшь булуга карамастан, инде күпләре белә, минем гаилә ситуациямны дип әйтим дәйме. Ижади кеше буларак, миңа белмим, йокларга ятканда төнлә башка уйлар килә башлый. Инде бер көнне шулай уйланып ятканда мин әйтәм, ниндидер шыр кирәктер халыкны, менә миндә генә түгел бит ул проблема, миндә генә түгел ул ситуация, ул һәр гаиләдә бараймы, һәр кешедә, һәр ниндидер менә бер ситуация бар дип әйтәсем килә. Шуның өчен менә күрсәтәсем килде, шушы җыр белән җиткерәсем килде. Төгәлрәк әйткәндә, җиткерәсем килде. Бер кайчанда нинди генә ситуация булмасын, нинди генә проблема булмасын, югалып калмасын инде кешеләр. Ни өчен дисәгез, без дөрестән дә безгә тормыш бит инде ул бер генә бирелгән, әйме без аны ничек үтәбез ул юлны, шулай үтәячәкбез. Шушы җырда инде минем ничектер менә күрсәтәсем килде, сүзләре аша югалып калмаска, гел алга барырга, артка карамаска. Эшкә ныклыгың шагылайын синең бу җырда. Менә синең сольный тәҗрибәгә кадәр, сольный карьерага кадәр сез бит әле дуэт буларак, кыю кызлар дуэты. Трио буларак та җырладым. Трио буларак та. Бу 2007 елда Рәхәтлүкем төркеме иде. Рәхәтлүкем төркемендә мин чыктым сәхнәгә. Инде шушы 5 ел дәвамында эшләп килдек без Рәхәтлүкем төркеме белән. 2012 елда без кыю кызларга әверелдек. Икәү генә калдык дуэт буларак. Һәм инде дуэт буларак та без 5 ел дәвамында эшләп килдек 2018 елга кадәр. 2018 елда инде нәк туды менә шушы Рената Тей образы һәм Рената Тей исеме уже танылды сольный җырчы буларак халыкка. Кыю кызлардан менә шул дуэтка күчү, дуэттан әлеге сольный номерга күчкән вакытта кызлар коллективында аңлашылмаучылыклар булмадымы? Беләсезме, Лилия, ул ничектер килде безнең менә бу кыю кызлардан күченгәндә, ул дөресен әйткәндә, мин сольный китәм дип китү булмады. Анда безнең үзебезнең шундый бер момент булып алды дип әйтим инде, әйме. Күрәсен вакыты җиткәндер дуэтның таркалуы, бернинди талашуу, нитүше булмады, әйме. Бар, әлбәттә, аңлашылмаучанлык әзрәк кенә килеп чыкты. Инде безнең дуэт таркалганнан соң мин бу моментны бик читен кичердем. Ни өчен дисәгез, бу бит инде минем гомумән алганда икенче проект минем тормышта, әйме, кичкенәдән хыялым җырчы булырга иде. Шуның өчен мен әйтәм, нәрсә эшләрмен, кая барырмын. Yapraklarına uçları
Сен әле дәвамлы буласын белмәдең. Дәвамлы буласын, карьерага дәвамлы буласын белмәдем. Хыялда ул минем һәр вакыт бар иде. Кичкенәдән үк. Менә сөйләп үтим, әйме кызык булса, менә 6 яшьтән бит инде мин авылда сәхнәдә җырлап үскән бала. Гел телевизордан карап, җырлыйдыр инде мин, әйме менә мин җырчы булсам, минем тәхәллүсем була дип инде, әйме менә дип уйлыйдыр. Минем бит инде исемем Рузилә. Мин гел әйтәдерим, менә белмим, ул Рузилә исеме ошамаудан түгел, аны бик күп кеше миңа яза, сезгә әллә Рузилә исеме ошамыймы, үзегезнең исемегез нигә сез Рената дип псевдонимын алдыгыз? Моның үзенең бер тарихы бар бу исемнең. Менә шул тарихны хәзер кыскартып кына сөйләп үтәм сезгә. Шул кичкенәдән бит инде мин шул хыял белән үстем, минем тәхәллүсем була дип, ул вакытта нинди тәхәллүс булганын белмәдем мин. Но бар иде бер момент, минем әтием Ринат, мин кичкенәдән ничектер Рената дигән исемгә гашык булып үстем. Шым дөресе шул. Мин әле әниләргә дә әйткәнем булды. Әни, әти, нигә сез миңа менә неужели Ринат исеменә А хәрефе кушырга авыр булды сезгә? Ринат исемен миңа кушмадыгыз. Менә нигәдер миңа шул исем ошыйдыр. Миңа әниләр җавап кайтарды. Ул вакытта Рузилә исеме имеш-мимеш модада булган икән. Шуның өчен мин дә шул Рузилә исемле булганмын да, класста без 4 Рузилә укыдык. Әйе. 4 Рузилә шул модный исем булган аркасында. Инде хәзер бит инде тормыш бара, һаман хыял үземнән калмый дигәндәй, теге безнең бит инде кешеләрнең сознание, подсознание, ул минем ничектер теге подсознаниемда калган күрәсен. Инде мин шуның белән гел яшәдем, гел тартылдым. Рәхәтлыкым төркемендә җырлаганда да дөресен генә әйткәндә, минем буладыр шундый моментлар. Мин сольный җырчы була алмамын. Мин шушылай төркемдә генә җырлармын. Минем кичкенә хыялым тормышка ашмас микән дигән сораулар туадыр минем башымда. Инде тора бара, менә шулай килеп чыкты. Минем безнең дуэт таркалгач, мин югалып калдым, дөресен генә әйткәндә, мин бик нык еладым. Мине ирем шул вакытта ничектер кулга алды. Моторым дип эндәшәдер ул миңа. Әле дә инде. Моторым, әйдә сольный карьера башлыйк, диде ул миңа. Синең бит хыялың бар иде кичкенәдән ди. Мен әйтәм, моторым, син бит беләсең, бу син әйтәм аңлыйсыңмы, мин уже үземнең коллегалар янында, бу минем тормышта башласам 3нче проект. Бу 3нче проект әллә китә, әллә юк. Бит белән пычракка егыласым килми. Башлап тормыйбызмы әллә? Менә шундый диалог бер-беребез арасында алып бардык, әйме? Шуннан соң миңа ирем әйтә, син җырларга тиеш. Исеңдәме гер синең хыялың бар иде дип сөйләгән идем ди. Сольный җырчы булам дип. Әйдә, ди миңа әйтә. Мин бу уйлар белән мин һаман шундый кеше, мин ниндидер адым ясар алдыннан 7 тапкыр уйлыйм. Әле 7 тапкыр үземне бәреп атам, әле мин әйме теге дөрес түгелдер, булай түгелдер, булайдыр, булайдыр. Барыбердән ничектер менә шушы уйлар белән мин ничектер үземнең согласиемне бирдем дип әйтим. Ну, ризалыгымны бирдем. Ирем әйтәм, син беләсең бит инде чыгымнар кирәк булачак. Бу теге яшерен батырын түгел, нинди генә бизнесны башлама. Синнән ниндидер чыгымнар көтелә һәм ниндидер чыгымнардан тора синең башланып китә торган бизнесың. Безнең җырчы тормышы да ул шундый. Кызганычка каршы моны күбесе аңлап бетерә алмый. Акча түләп мин дә җырлыйм аны ди, җырлап кара. Син җырлый аласың, чыга аласың. Дальше алып барып кара син үз җырчы карьераңны. Либо син барасың ахырга кадәр, либо син чыгып каласың. Монда ике вариант кына, әйме, өченчесе юк. Миңа шунда ирем әйтте, табам, син җырларга тиеш. Шулай итеп без килештек. Инде хәзер бит барабыз, безнең һаман уйлар трассада киләдер ирем белән. Без һаман юлда булдык бит инде, концертлар, тегеләр, bunысы аның эшләре буенча да йөридек. Барганда бу миңа әйтә, "Моторым исендәме?" Мен әйтәм, мин Рузилә Самигуллина, иремнең фамилиясе Самигуллина бит инде исем Рузилә. Мен әйтәм, Рузилә Самигуллина буласы килми минем, мен әйтәм, сәхнәдә дим инде. Ничектер мен әйтәм, бу теге бик гади. Бу әйтә, ул бара уйланып, "Моторым ди, син миңа сөйләгән инде Рената исемле буласың килә" дип. Әйдә ди шуны дип псевдоним буларак алыйк, шул исемне. Мин уйлап бардым, мен әйтәм, Рената.
Мен тагын кеше мнениесен уйлыйм, халык нәрсә дип әйтер, коллегалар нәрсә дип әйтер, әллә мин дөрес эшлим, әллә дөрес эшләмим. Һаман кеше өчен минем бер минус ягым бар. Көлмәсме? Яңа да киләбез әле, кстати. Шулай итеп, мин моңа Рената исеме белән күнегәм. Һәм инде ирем тагын миңа әйтә, син ди Рената гына ничектер гади генә ниндидер кушымта кирәк бу сүзгә, бу исемгә ди. Хәзер барабыз, Тый исеменә килеп төштек. Тый ничек барлыкка килде? Менә халыкка да әйтеп үтәсем килә. Бик күпләре сорый, бу Кытайныкы кебек исемен, там Европа, теге ничектер ошарга тырышасың, теге юк, ошарга тырышмыйм. Бу Тый сүзе барлыкка килде әти дигән сүздән. Ренат әти. Әти сүзе ике хәрефнең урыннары белән алыштырдык та Тый булды да куйды. Теге и хәрефен икраткига әйләндердек инде. Вот Рената Тый, Ренат әти, Ренат кызы, минем әтием белән әнием, алар җырлап, мин аларның җырлаганнарын күреп үстем. Алар да бик матур җырлыйлар. Минем әтиемнән шундый басовый тавышы, әйме бас шундый, әнинеке сопрано. Алар менә гел дуэтта җырлап йөрделәр икесе. Мин инде менә шуларның кушымтасы альт булып отырам сезнең каршыда. Рената Тый дигән псевдоним астында чыгам дигәч, әтиең шатланды. Рената Тый дигән псевдоним астында чыгам дигәнче, әле мин моның өстендә дә бик күп уйладым. Моны бит инде хәер ничектер танытырга кирәк, чыгарырга кирәк. Мин үземнең социаль челтәремдә үзгәрттем исемемне. Рената Тыйга әверелдерттем. Кешеләрнең сораулары килә башлады бит инде. Параллель рәвештә инде җыр яздыра башладым. Ирем бу җырда ничек килеп чыкты? Ирем җыр алган булган икән. Миңа бүләк итәм дип, үзе җырлый дип. Хәзер бер утырабыз бу балконда, тыңлап утырам. Мин чыгып килдем. Әйтәм, ну-ку, әйтәм, нинди анда мотор шундый, этот әйтәм, мотив дим инде, тыңлат әле дим миңа. Байтә, юк, бар, син моны ишетмәдең. И Сөйләп тә бирде. Бу җырда сиңа бүләккә булырга тиеш иде, теге бу фәлән фәсмәтән. Хәзер утырабыз бит инде, әйтәм, миңа ошады, дим инде мотивы шундый, әйтәм, җиңел, тегесе, монысы. Бу әйтә, әйдә син җырла. Сиңа ошагач җырла. Әйе, син ди ошагач ди шушы җырны син җырла. Юк инде әйтәм, син миңа бүләккә дип әйтә, анда сүзләр икенче иде ул җырның. Беләсезме нинди сүз җыр турында хәзер сүз бар? Беренче җырым. Беренче җыр, әйе, үтә көннәр, гомер үтә. Шушы җыр турында. Мин шушы җырны яздырам. Biz моңа икенче текст яздыртабыз. Моңа кадәр бүтән текст иде бу мелодияның, музыканың дип әйтим. Аннан соң инде ничектер без бит инде беләбез, җыр радиода гына түгел, телевизорда да күренсә, ул бит инде күбрәк күтәрелеп алына һәм кабул ителә халык белән. Без инде моңа ничектер шундый менә Европа стилендәрә хәзерәк клип төшерергә булдык. Бу клип инде безнең Камский трофей менә как раз ул ачылып кына киләдер. Мин шунда беренче булып клипны төшердем. Һәм ул клип сиңа уның өчен уңышлы булды. Клип дөресен генә әйткәндә, бу җыр бүгенге көндә генә бик нык таныла башлады дип әйтсәм була. Теге оялу, яшерен батырында бер нәрсә дә юк. Дөресен әйтәм, бу җыр 3 ел дәвамында менә әйләнгәч кенә миңа бүгенге көндә синең хакта җырын сорап менә шалтыраталар, банкетларга, мәҗлесләргә менә шулай чакыралар шушы җыр белән. Тиз килмәде инде бу танылу. Тиз килмәде. Мин моңа бердә бер шуны Лилия, һәрбернең үз вакыты. Синең менә иҗатың әлегедә баягы шул тагында яңачарак, заманчарак булырга тырышасың. Бу очраклы рәвештә шулай туамы? Әллә менә бу синең алга шундый куйган юлыңмы? Заманча булырга, яшьләрчә булырга, клипларында син шундыйрак стильдә төшерәсең бит. Мин моңа булай дип әйтергә Лилия. Һәр кеше буларак та, һәр артист буларак та гел үз өстендә эшләргә тиеш. Әлбәттә, бу ниндидер очракта эзләнүләр. Ниндидер очракта бу
ниндидер яңалык кертү, ашырга теләү. Безнең бит инде хәзер татар теле ничектер менә шушы җырлар аша булса да яшьләргә җиткерәсе килә. Ул ничек җиткерелә? Безнең бит хәзер балалар җыен YouTube'та ниндидер роликлар карыйлар әйме. Инде менә безнең дә татар җырлары менә шул TikTok'та алар ниндидер хәрәкәтләнү төшергәндә безнең татар җырлары да булсын дигән менә шундый бу күбесе алганда астан безнең кичкенә буынны үстерергә теләүдер дә инде бер яктан дип әйтәсем килә. Яшьләр юнәлеше генә сайладым дип әйтмәс идем бүгенге көндә. Бүгенге көндә мин менә ничек дип әйтим, сәхнәгә чыккан саен Аллага шөкер, мине башта теге тагын кем чыкты инде дип кабул итсәләр, әйме, бүгенге көндә Рената Тей дип мине кабул итәләр. Миңа бу бик тә, мин бик зур рәхмәтле үзем тамашачыма. Тамашачы үсә тора, Аллага шөкер. Һәм инде шушы тамашачы арасында яшьләр генә түгел, олы өлкәндәге апалар, абыйлар минем җырларымны бик яратып тыңлыйбыз дип килеп әйткәндә, бу минем йөрәгемә майлар булып ягыла. Һәм инде әлбәттә җырлар өстендә эшләгәндә шушы менә эчтәлегенә карап, бүгенге көндә бик тә эчтәлегенә карарга тырышам җырларны. Баштарак җыр гына дип уйласам, җыр дип уйласам, бүгенге көндә инде ничектер шушы җырларым аша кемгәдер бәлкем ярдәм булып китер, кемнеңдер тормышының ниндидер моментлары ачылып китәдер. Менә шундыйрак җырлар өстендә эшләргә тырышам, дөресен әйткәндә. Менә җырлардан хәзер генә шәхси тормышка күчкәндәйме, бер мизгелдә генә асты өскә килгән тормышыңа дип әйтгәндәйме. Әлеге мизгелләрне бик катлаулы булса да искә төшерүдә тамашачы сүзнең нәрсә турында барганын аңласын өчен сөйләп үтик. Юл һәлакәте, аннан соң нинди бурылышлар кичергәнегезне. 2019 ел минем тормышымда ул шундый асты өстенә китереп ташлады безнең тормышны. Менә ирем белән шундый матур гына тормыш алып барганда, кинәт кенә менә шушы ситуация булып чыкты. Юл һәлакәте ул менә ничек дип әйтим, 1 секундлык, менә алдан әйтеп үткән идем инде, безгә тормыш бер генә тапкыр бирелә дип. Шуның кадерен белергә идем. Менә шул югалма җырда нәкъ менә шушының турында. Менә шушы 1 секундлык юнәлеш, мизгел, минем иремнән инвалид ясап куйды. Дөрес, мин моны озак кабул итәсем килмәде. Минем ирем инвалид түгел, мин аны гел шулай дип ничектер менә үземчә уйлыйдырым. Теге кеше әйткәндә, ничәнче группа инвалидности алдыгыз дип сораганда да, менә миңа ничектер, ул минем инвалид түгел. Кабул итмәдем. Кабул итә алмадым. Бөтенләй. Әйтәм бит, менә без, миңа ул вакытта 32 яшь, аңа 33, менә шушы мизгел булып куйды. Инде юл һәлакәтеннән соң ул бит инде үзегез беләсез, реанимациядә ятты, бик озак яшәү белән үлем арасында дип әйтәсез. Яшәү белән үлем арасында бик озак ятты. 2 айга якын комада булды. 2 айга якын ул көннәрне, Лилия, менә беләсезме, артка борылып карасам, белмим, мин ничек кичердем микән. Мин аны бүгенге көндә менә ничектер мин аны кабул итеп алганмындыр инде, шушы ситуацияны дип әйтим. Инде миңа ничектер барыбер җиңелрәк, но артка борылып карасам, мин ничек ул мизгелләрне кичердем микән, аның янына кергәндә менә әле дә теге була бит инде,
пик дип сигнал биреп утыра бит аны, теге сулаганнарын, теге давленияларын санап. Ниндидер моментта теге пип дип башлый да, мин шауып китәдер, врачларны, медсестраларны чакырам, үлде бугай. Ул булай да теге селкенмидер, врачлар килеп күзен ачып карыйлар. Безнең бит инде ут яктысына зрачокларыбыз теге күзнең карасы реакция бирә, ә моныкы бирмидер, беләсезме, менә теремәет ятадыр, ул бит үзе суламады, давлениесын үзе тотмады, ул комада булды. Аның бер йөрәге генә типте. Инде монда бик күп шундый моментлар булды, Аллага шөкер. Белгән врачлар, таныш-белешләр аркасында мин иремне тартып чыгардым дип бүгенге көндә горур әйтә алам. Ни өчен дисәгез, инде менә шушы мизгелләрне үткәннән соң комадан чыкты бит инде. Ул менә әйтәләр теге овощ булып кала инде ул син диләр иде миңа. Мәйдәм юк калмый. Дөрестән дә ул ярты елга якын овощ буларак ятты. Менә бер генә нидә теге бер генә точкага карый, ничек утыртасың шулай утыра. Менә шундый состояниедан вообще теге безразличный дип әйтим инде. Ярты ел сөйләшмәде ул. Ул беләсезме, авызын кайчан ачты. Менә беренче авызны менә кичкенәләр әйтә бит. Кичкенә балалар теге тугач талар бит кычкырып җибәрә. Ә минем ирем нәкъ ярты ел авызда ачмады, авызын ачадыр, менә бер звук та чыкмыйдыр авызыннан. Ул вакытта уразаның беренче көне иде. Дип тавыш бирде. Без ул минем булай гомумән алганда да эчмидер, тартмыйдыр, менә шундый хәләл егет иде ул минем ирем. Шушы менә уразаның беренче көнендә ул шулай беренче авазын үзенең күрсәтте дип әйтсәм була. Инде китте, аннан соң безнең реабилитация тегендә алып барабыз, тумында алып барабыз. Ул ишек төбендә врачларны җылаган. Инде теге хастаханәләрне әйтеп тормыйм, кайда ничек булды, гаймен инде кайсы җирдән инде ситуация кичердек. Тапталган юллар. Күпме тапталган юллар. Ул миңа ирегезне алып кайтып китегез, безнең ярдәмебез бүтән монда кирәкми. Мин җылыйм. Анда бу яшерен батырын түгел, монда пролежннары да. Моның кадәр пролежннар белән крестецта. Аны әйтәм, мин нәрсә эшләтәм соң, мин аны кая алып барам, ничек обрабатывать итәм, кайтармагыз безне дип ялварганнар. Бер хастаханәдән икенче хастаханәгә бер ситуация булды шундый, беләсезме? Миңа хәзер врач керде дә, теге аларның бит инде иртә белән шундый обход бара. Керде дә, Самигулин, все, ди булай торып актара. Без ди бүтән була торган әйберне эшләп битердек инде сезнең ирегезгә ди. Без сезне тиздән чыгарабыз ди. Ә моның трахеостома тора тамагында. Трахеостома беләсез инде, ул менә тамакта шундый тишек, юл тишектә трубка. Юл ачык. Трахеясы ачылды, потому что ул үзе сулый алмады бик озак. И шул трахеостома аркылы ул сулады. И шушы ул трахеостоманы чистартыр өчен кирәк трубка. Аны куясың да, менә җыеп аласың, бөтен җыелган. Теге менә без үзебез йөткерәбез бит инде, ул йөткерәмәй, моңа булышырга кирәк дип. Мен әйтәм, мин аны нишләтәм соң өйдә? Тыгылып үлсә, ул бит минем винам була бит ул. Шулай итеп, мин монда әнине чакырып, дискәнә мин ул вакытта ирем белән үзем генә палатада, аны артыннан беренче айларны мин үзем карадым инде, абыйсы ул вакытта эшлидер, ел кайтып китте эшкә дип инде. Аннары теге мин үзем генә эшне башкара алмагач, теге читен барбер, бит инде хатын-кыз аны борырга кирәк, әле аны ярты тәне иратны, аның ярты тәне теге ниләрдә аппарат Елизарова ярты тәне бит ул аны сул ягы. Мин әни килгән иде, әнине чакырып, әйтәм, әни утырып кына тор. Мен хәзер киләм, таптым нине, шушы врач әйткәннән соң беренче, икенче хастаханәне, кайда безне кабул итә алалар. Номерларын, адресларын таптым да, әнине чакыртып китереп утырттым. Әни калтырап төште инде. Күргән әйбер түгел инде. Күргән әйбер түгел, мин ярар, мин анда уже ничә ай йөргән, ул юлны таптаган. Шул әни калып утырган арада мин таксига утырып киттем теге хастаханәгә. Килдем, беләсезме, вот менә кирип килдем, и белмим, беләм то, что миңа вот главный врач кирәк. Әйме, баш врач шушы хастаханәнеке. Анда бит запись белән керәләр. Уйлап карагыз, мин, әйме, 32 яшьлек.
Мин белмим кая барганымны, мин гел барам каядыр, нәрсәдер эшлим, мине көтеп кенә утыралар. Синең миссияң инде Минем миссия менә шул гына. Коткару. Әйе. Мин монда охранага килеп сорыйм, әйтәм, мен шулай, кирәк шундый врач. Бу мине җибәрә. Анда кызымды прием белән генә ди, ни запись ашагына кертәләр ди. Сезне белмим, барып карагыз ди. Мин җылыйм, инде укырып җылыйм, пожалуйста, берәр нәрсә эшләтегез дип. Хәр мине прием биткән, мине кертмиләр. Утрам, теге сыгылып төштем, җылап утрам, коридорда стенага терәлеп, шөгыләдем дә телефонда актарынам, кемгә шалтыратырга микән, тагын кая барырга микән. Шулай итеп, шул икенче хастаханәгә килгәч, инде мин керә алмадым бит, коридорда утрам, минем телефон шалтырый, танышым шалтырата. Ничек сезнең хәлләр? Гел сорап тордылар инде, Аллага шөкер, бөтен дуслар, танышлар хәлләрен сорап тордылар, үзләренең ярдәм кулларын сузырга гел сузып кына тордылар дисәм дә була. Шушы танышымнан телефонны алам да, сөйлим бит инде менә шундый хастаханәдә мен әйтәм, утырам, алып кайтып китерә кушалар, мен әйтәм, иртәгә иремне дим инде өйгә чыгаралар. Ул аны алып кайтырлык дәрәҗәдә түгел, каядыр алып барырга кирәк, бүтән хастаханәгә дип инде. Әйтеп күрсәтим дә, мин инде хастаханәдә утырам, бу миңа әйтә, тукта әле, минем анда танышым эшли бит ди. Бу үзенең, менә беләсезме, менә шундый ничек дип әйтим, Ходай үзе җибәргән инде бу кешене. Әйе, менә Ходай язып җибәргән бу кешене дә, менә минем иремнең исән калуы да, реанимациядә ятканда да менә нинди ситуация булмауга карамастан, ул бит инде ул чыгып төште дип әйтсәм була, 1% тормыштан бит ул кара Лилия. Мин шушы танышым инде шушы үзенең белгән врачына шалтыратып, сөйләшеп биреп, миңа икенче көнне скорый машинасы белән безне шушы хастаханәгә күчерделәр, беләсеңме? Бу хастаханәдә без бер айга якын яттык. Шушы бер ай дәвамында яткан вакытта мин икенче хастаханә белән теге переговорларны алып бардым дисәм була. Өйгә алып кайтырга түгел, менә шулай ярты ел дәвамында без хастаханәдән хастаханәгә менә шулай гел йөрдек. Аннары инде абыйсы килде. Абыйсы гел янында булды. Без инде икәүләшеп аны карадык. Абыйсы төнгә каладыр, мин кайтып китәдер. Ашарларга пешерәм дә, иремә теге зондовое питание иде аның. Иремә зонд ашатырга блендер аркылы чыгарадыр ризыкларына, абысына инде тагын яңа свежины, менә шулай итеп, ярты ел дәвамында мин гел шулай йөрдем. Инде абысы әлбәттә теге көннәр буе больницада булгач, аны да инде кайтарып ул бездә йоклый, мин больницада калам ирем янында. Менә шулай итеп без гел аның янәшәсендә булдык, ширатлашып, гел ярдәм иттек инде. Инде шушы ярты ел дәвамында бит инде хастаханәләрдә ятканнан соң инде үзе теге яхшы ниндидер формага килә башлады. Шушы менә теге овощ дип әйткән идем бит инде алданрак овощ состояниесеннән кеше төсе керә башлады. Шулай итеп без моны теге өйдә теге русчалатып әйткәндә дома и стены помогают дип әйтәләрме. Без инде сөйләштек тә өйгә алып кайтырга булдык. Монда инде безнең бик аның кадәр теге табибләрнең кирәге юклыгын аңлагач кына дип әйтәсем килә. Инде без моны өйгә алып кайтырга булдык. Өйгә алып кайтканда, әлбәттә безнең инде шундый сөйләшү булды. Абыйсы белән гомумән алганда, без инде икәү аны карагач, мин абыйсына шул вакытта әйттем, булды инде төрле хәлләр булды. Абыйсы да арыган, мин дә арыган. Шушы ситуациядә бар бит инде, аны бит инде ничектер хәзер шушы ситуациягә килеп чыккач, аны ничектер нәрсәсен әле кирәк. Әйе, ничектер шишемен табырга кирәк. Әйме, нәрсә эшлибез, кая алып кайтабыз, ничек итәбез. Инде әлбәттә безне әзрәк кенә теге аңламаучанлык килеп чыкты. Абыйсы инде теге бер 40 кына итеп әйтеп куйды миңа, сиңа рәхәт, син өйдә йоклыйсың, мин больницада йоклыйм дип. Мин дә әйттем инде абыйсына, мен әйтәм, син уйлыйсың, мин өйгә кайткач тыныч кына йоклыйм. Минем бер мендәрем генә белә күпме күз яшем мин түгәм. Минем ул җылаганнар Лилия, ул әйтеп бетергесез. Минем тагында инде теге куркып яшереп әйтмим, ул агарган чәчләр. 30 ничә яшемдә минем бөтен башым аппак чәчтә. Ул бит нерва. Ул
аңа бит шыдарга кирәк менә шу бөтен ситуациягә. Әйме бала да бар бит әле, аны да күтәрергә кирәк. Әйе, мин дә шуны әйтмәкче. Әйе, бала да бар, баланы да күтәрергә кирәк. Әйе, бала кайткан җылаганны башта күрсәтеп җылыйдырыйм, потому что ни өчен дисәгез, әйе, ялгыз өйгә кайтам, гел теге менә бер үзем нәрсә эшлим икән, баланы да укытырга кирәк, үзем дә карьерамны алып барырга кирәк. Минем инде бер сөйләшкәндә әйтеп үткәнем бар иде сиңа, әйме, телевизордан карый алмыйдырым, гомумән алганда җырчыларны теге көнләшеп түгел, ә менә минем дә җырлыйсым килә, ә минем әлеге вакытта ул кайгы түгел, әйме, ә бүтән кайгы, шуның өчен мин ничектер үземне менә гел читләтеп тордым менә телевизор караудан, җырлар тыңлаудан. Ул дөрес түгел, әлбәттә, җыр ул наоборот кешегә ниндидер көч бирә. Ә менә минем очракта мин үзем җырчы булгачтыр инде, миңа ул бик әзрәк теге менә йөрәккә тиебрәк торды. Инде шул кайтып җылыйм дип җылыйдырым дип әйттем бит инде. Абысына әйтәм, син уйлыйсың миңа җиңел, миңа да авыр. Мин дә япь-яшь менә шушындый ситуациядә, сез генә түгел. Без ярар, әйме, без аның артыннан карыйбыз. Аңа күпме читен. Ул күпме зарар, күпме ничек дип әйтим, күпме авырлыклар кичерә. Ул сүздә юк. Авыручыга да читен, караучыга да читен. Монда ниндидер уртак шишим юк дисәң дә була. Менә ничектер барысы да кискенләште сезнең араларыгыз. Аңлашылмаучылыклар ешрак туа башлады. Шуннан соң мин абысына әйттем, ярый, карьерамнан баш тартам, бүтән эшләремне ташлыйм. Мин иремнән юк, мин аның белән булмыйм дип әйтмәдем. Мин бер кайчан да бүгенге көндә дә мин аның турында әйтмим, әйтмәячәкмен дә. Ни өчен дисәгез, миңа шундый ярдәм кулы сузып торганда, минем ирем миңа гел терәк булып торганда, ничек мин аны шушындый ситуациядә, шушындый моментта ташлап китә алыйм. Әлбәттә, тормыш бара. Син менә кычкырып сөйләмәсәң дә, газет журналларда сөйләмәсәң дә, без теге бергә эшләгән коллектив буларак, без беләбез, сүз арты сүз китеп, һәм хәзер инде аралар кискенләшкән, компромиссны табу көннән-көн кыенлашканын, һәм менә бу ситуациядә хәзер инде киләчәктә нинди адымнар булырсың? Нинди адымнар булганын, дөресен әйткәндә, бүгенге көндә дә аңлый алмыйм. Мин моның турында әлбәттә уйлыйм, ничек булып чыгар микән, инде алар бит инде үзләре әйттеләр, юк, син үз эшеңне ташлама, эшлә, без аны алып кайтабыз, без аннан баш тартмыйбыз дип әйме. Инде без теге уртак сүзгә килдек. Менә бүгенге көндә әзрәк кенә ниндидер менә момент бар, аңлашылмаучанлык. Бер-беребез арасында. Шунысын әйтик, менә хәзер менә бу реабилитация этабын син тулайым, үзең башкарып чыктың. Хәтерлим әле бик күп хәйрия концертлары син мәҗбүр булдың тамашачыга сөйләргә, әлеге ситуация хакында коллегаларга сөйләргә, компанияга сөйләргә, бик күп хәйрия концертлары булды. Аннан шактый гына акча җыелды. Һәм кергән акча бер тиен дә читкә китмичә, нәкъ менә Сагирның реабилитациясына, аны аякка бастыру, аны исән калдыру өчен тотканыңны беләбез, Һәм менә бу моментлар үткәннән соң, хәзер инде киләчәктә дә аны карап торырга кеше кирәк. Синең физик яктан әлеге мөмкинлегең әлегә юк. Чөнки син әни, син иҗат кешесе, синең кәсебең, синең ипиң ул сәхнәдә җырлау, балку, ниндидер бәйрәмнәр алып бару, анда чыгыш ясау һәм аңлавымча инде алар Сагир авырый, һәм синең менә шулай гөлдәй чыгыш ясап йөрүеңне кабул итеп бетерә алмыйлар. Миңа калса эмоциональ момент инде. Әйе, миңа калса бүтән төп менә шушы безнең аңлашылмаучанлык чыгадыр менә шушы син әйтеп үткән сүзләрдән, дөрестән дә. Инде Лилия менә уйлап карайм, менә тормышта ул бит миндә генә түгел ул проблема, миндә генә түгел ул ситуация. Ну булган инде, ну менә хәзер нәрсә эшләтәсең? Ул ситуацияны кабул итеп хәзер гел алга баруны гына мин күрәм. Җылап утырып, үземнән жертва ясап, мискенләнеп, менә мин шундый булган идем, менә мин хәзер шундый, менә минем ирем шундый булган аркасында, андый теләк һәм целем юк минем. Минем бүгенге көндә цель үземне үстерергә нинди яктан чыгып әйтәм мин моны, иреме халыктан җыеп түгел акчаны ярдәм итәргә.
Үзем тырышып эшләп, үзем тырышып эшләр өчен безнең профессиядә кирәк иң беренче эшләргә үз өстендә. Үз өстендә һәр моментыңны, һәр ниндидер җыр өстендә дисеңме, киемен өстендә һәр берсе бит аның внимание менә таләп итә үзенә, әйме? Шуңа менә миңа калса, дөресен әйткәндә, менә шуны дөресен әйтәм, мин бүген көндә дә үземнең социаль челтәремдә еш күренә башладым, еш иремне күрсәтә башладым. Бу бит тиктән алынган әйбер түгел. Аллага шөкер, минем барлык подписчикларым алар, ничек дип әйтим, лояль, аңлаешлы, аңлый торганнар әйе. Әзрәк үземне күбрәк, матуррак, ничектер күрсәтә башласам, каядыр бардыммы, нәрсә эшләдемме, кидемме, сүзләре бар инде. Барыбер дә бар сүзләре. Ирегезне еш күрсәтә башладыгыз, ирегезне сөйләмисез, ничек аның хәлләре. Сөйләмим түгел, сөйлим. Сөйләрлек әйбер булмагач, гел бер балык башын чәйнәп утырып булмый. Дөрес. Кешегә бүгенге көндә кызганыч, дөрес түгел, кызганыч. Халыкка бүгенге көндә син мискин булып, җылап һәм мохтаҗ булып утырасың икән берәр кешегә. Ул кеше артыннан каравы аларга җиңелрәк һәм сине тагын да күтәреп алалар. Менә син шушы авырлыкларга бирелмичә алга адым атлап барасың икән, әйме? Сине кеше шәйни башлый. Әлеге мизгелләрдә үзебезнең партнерыбыз Изумруд ювелир кибетләр шелтәренә шулай ук рәхмәтебезне җиткерәсебез килә. Алар инде 20 елдан артык Татарстанда лидерлык позициясында торалар һәм үзләренең сыйфатлы, нәзакәтле, зауыклы продукциясе белән тамашачыларны, кулланучыларны сөендерәләр. Рената, менә синең соңгы моментта, соңгы вакыт аралыгында дип әйтәм, сине үзгәрткән ситуация ул синең психолог белән эшли башлавың. Аны белмим, син әйткәнең бар микән, юк микән тамашачыга. Һәм менә нәкъ шул ситуациядән соң синең тормышыңда ниндидер өметле чаткылар барлыкка килде. Шул хакта әз генә сөйләп үтсәң иде. Мин һаман бит инде иремне беренче урынга куйдым. Һаман ирем, улым һәм үземне өченче урынга. Миңа психолог әйтә. Ладно, ярар. Ярый, ирең беренче урында, улың икенче урында, син өченче урында. Син думаешь, син уйлыйсың, бу синең дөрес приоритет. Әйтәм, әйе. Юк ди. Мин талашам психолог белән. Әйтәм, ничек инде мин үземне беренче урынга куеп, иремне артка куйым. Аңа ярдәм кирәк миңа түгел. Ул әйтә, ярый, икенче яктан бу ситуацияны карыйк ди. Менә син иреңне беренче урынга куйдың, улыңны икенче урынга, үзеңне өченче урынга. Синең кешең бетсә, синең тартырга энергия бетсә, калмаса бүтән ситуациялардан теге чыгыш булмаса, әйме? Син бит бетәсең, ирем белән улыңа кем булыша? Син дә шул ирең урынына төшеп каласың, теге авыру буенча имеется в виду. Диде дә, мин дөрестән дә моның турында уйлый башладым. Дөрестән дә. Мин үземне беренче урынга куярга тиеш. Мин алып бара алам икән шушы ситуацияны. Димәк, минем улым да исән-сау мәктәптә укыячак, бер нәрсәдән дә мохтаҗ булмаячак, ирем дә төзәлеп аякка басаячак. Шулай бит? Менә шушы психолог белән сөйләшкәннән соң, психология белән капма-каршы килгәннән соң, әйме, теге мин дөрестән дә менә ничектер үзгәрдем. Бу ярты елны үзгәрдем, дөресен әйтәм. Мин ничектер үсешемдә үземнең юлымны карый башладым. Мин менә булайрак эшләсәм, миңа моннан ниндирәк керем булыр? Булайрак эшләсәм, ниндирәк керем булыр? Бу керем кергәнче миңа нинди чыгым ясарга кирәк? Һәм мин шушы бер результатка килеп, иремә ничек кайчан ярдәм итә алырмын микән? Бүгенге көндә зур мегаполисларда яшәгән бөтен кешенең дә проблемасы ул инде торак.
Әйдә ашыктан ашык сөйләшкәчтен ансына да кагылып үтик инде. Бүгенге көндә бөтен чыгымнарга өстәп әле син фатирны арендалап та торасың, снимать итәсең. Һәм менә сез бергә вакыт аралыгында сезнең уртак торагыз юк идеме? Әйе, безнең бергә торганда уртак торагыбыз юк иде. Моңа да инде бар үзенең, ничек дип әйтим, Сәбәпләре? Үзенең сәбәпләре, әйе. Мин инде бу сәбәпләр турында сөйләп тормыйм инде, анысы теге ачыктан ачык булса да, әзрәк кенә сер булып калсын. Без әлбәттә, без фатир алдык, ипотекага алган идек. Бу фатирны инде без күптән ала торыйк. Менә шул әле әйтми торган сәбәпләр аркасында безнең ул ничектер гел барды, күчерелде. Инде фатир алып, рәхәтләнеп, хәзер ремонт ясыйбыз да, анда чыгып торабыз дигән моментта гына минем ирем белән шушы ситуация булып куйды, әйме. Бүгенге көндә син Казанда хәзер улың белән фатирны снимать итәсең. Әйе, бүгенге көндә мин улым белән фатирны арендага алып яшим. Инде теге күп кешеләр әйтә, ник иреңне үзең янына алып кайтмыйсың дип үзегез уйлап карагыз, менә арендада торганда, әйме, ул бит бер җиренә дә тидерми, ул акыра, ул кычкыра, аңа авыртсына, ул аны гел кулда гына күтәреп йөртә, абыйсы дөресен генә әйткәндә, бүгенге көндә ул хәрәкәтләнми гомумән алганда. Ул уң кулын менә максималь рәвештә уң кулы гына селкенә. Аның белән дә әле ул теге кашыкмы, чокырмы тотса, куллары калтыранып, менә шулай теге ни юк, нәрсә дип әйтәләр әле. Стабильность, менә шул вестибулярный аппарат эшләп бетерми. Әйе, эшләп бетерми. Утыртып куя, абыйсы, әйме, күтәреп, ул бит менә үзегез уйлап карагыз, ул бит ат хәтле ир. Утыртып куя ул аны, анда да теге ни белән, ремень белән эләктереп куябыз. Шуышып төшеп китә, тотрыклыгы юк. Менә бу без менә булай утыра алабыз, аныкы юк, ул шуышып төшеп китә. Аякка баса алмый гомумән алганда, бүгенге көндә инде операциясы булды. Мин аны турында интернетта да сөйләгән идем, социаль челтәремдә үземнең. Нәрсәле ул правый уnyак нине умыртка түгел, тазобедренный ягына ясалган иде операция. Анда 2 айга якын ятты, үлекләнеп, воспалениялар китеп, тоже бик авыр кичерде. Ярты ел дәвамында менә ярамый дигәннәр иде, реабилитация шушы октябрь, ноябрьләрдә менә бетә инде шул шикләнү, шушы реабилитациядан дип әйтим инде. Хәзер менә инде нәрсәдер уйларга кирәк тагын, каядыр алып барырга, нәрсәдер эшләтергә. Син бит инде менә аны съемный квартирага сөйрәп йөри алмыйсың. Ләкин сезнең конфликтыгыз нәрсәгә килеп таша? Алар син аны алып китергә тиеш дип уйлыйлармы? Андый сүз юк бездә, Лилия, син алып китергә тиеш, син карарга тиеш дигән. Бәлкем үзләре арасында бардыр инде андый сүз, минем теге битемә бәреп әйткәннәре юк. Менә ниндидер момент бар, аңлап бетерә алмыйм әлегә үзем. Бу миңа калса, моны инде теге бер өстәл артына утырып сөйләшсәк кенә дер дип әйтә алам. Сезгә чынлап та менә бүтән шикләргә, бүтән үпкәләргә бер караганда сине бик нык аңлап була. Син карьераңны бер читкә куйдың, бу хәтта баланы читкә куйдың, үзеңне читкә куйдың, һәм аның белән генә шөгыльләндең. Ләкин гөрләп торган бала үстереп, менә ул бүген шундый хәлдә калган, әнине дә бик нык аңлап була. Бу җилкәсендә тарткан абыйны да, бүтән кешене дә аңлап була. Кызганычка каршы ситуация шундый катлаулы, аны кайсы яктан килсәң дә шишелеше юк кебек. Ләкин менә сез бар тик сез генә шише аласыз бу ситуацияны, бергәләп утырып, бер-берегезгә булган үпкәгезне ничектер басып, аңлашыла инде үпкә бар андый вакытта. Әле ул матур яшәгәндә дә үпкә чыга тора, чөнки һәр кешенең үз кыйммәтләре, үз хыяллары белән яши бит инде. Һәм син кайтып йөрисең, бернигә дә карамастан бүген. Әйе, кайтып йөрергә тырышабыз, бу арада сирәгрәк кайтыла. Я ниндидер чыгыш килеп чыга, менә ул бит инде атна ахырында кайтырга тырышабыз. Я улымның теге баскетболга йөри, секциялары, мин бер чирләп алдым. Менә шундый моментлар булып китә дә, гел шикләнеп бара. Ә булай инде әлбәттә без кайтырга тырышабыз, аның янына. Гел кайтмасак та видеода связьдә торабыз инде. Элемтәдә.
Әлбәттә сагына, ул инде әни кайчан безне миңа әти кайтыр микән, кайчан без бергә яши башларбыз микән дип әйтә инде ул. Ул да инде аңлый шушы ситуацияны дип әйтик, җиңел түгел икәнен, миңа да җиңел түгел икәнен. Бүгенге көндә минем улым бик нык миңа ярдәм итә, дөресен генә әйткәндә, бик нык. Ул менә 10 яшь кенә булудан карамастан, ул ничектер менә аңлап, һәр ситуациядә менә иртә белән торгач, дөресен әйтәм, Лилия, мин аны кочаклап җылап та алам. Әле җылар алдыннан әйтәм, улым, әйтәм, мин шуның кадәр җылыйсым килә. Була бит менә шундый моментлар, әйме, күзеңне ачасың да, күңел тула. Менә син уже шул күз яше белән уянасың. Мам, поплачь, дип әйтеп куя да инде ул миңа, мин аны кочаклап җылап алам. Ул инде вакытыннан алда үсте, аңлады тормыш сынауларын. Ул вакытыннан уже алда үсте. Хәзер бүгенге көндә мен инде әйтәм бит шушы авырлыкларны инде ничек кенә авыр булмаса да, әйме, күрсәтәсем килми ул авырлыкны. Халыкка да күрсәтәсем килми. Әти-әнигә гомумән алганда күрсәтәсем килми. Улыма ул менә ниндидер кичерешләр ул барыбер менә ничек кенә карама йөрәккә бирә бит ул. Аны күңел аша үзә. Әйе, күңел аша уза һәм инде теге шул социаль челтәр турында сүзне алып барганда ирегезне күрсәтми башладыгыз дигәч, менә мин үземне ничектер үземдә ниндидер ни эзли башлыйм. Гаеп. Үземне гаепле иттереп сизә башлыйм. Әллә мин моны шулай эшләдем микән, әллә моны булай әйтмәдем микән? Тотам да шул вакытта психологка шалтыратам, психолог миңа тагын шул ярдәмгә килә без инде, әйме? Ул миңа инде шул вакытта әйтә, була, шыда. Менә шундый, менә үзең шушы ситуацияны шушылай барып кара, менә кире әйләндереп кара, син менә экран артыннан карап утырсаң, шундый ситуация, син нәрсә дип әйтер идең микән? Менә ул шул сүзләрне әйткәннән соң мин ничектер яңа сулыш алган кебек, яңа сулыш алган кебек мине җибәрә һәм инде мин үземнең адымымны алга таба алып барам. Әле бер артист белән исеме белән әйтеп тормыйм, бер чыгышта сөйләшеп торабыз. Миңа әйтә, синең ди бөтен ягың килгән. Тик синдә бер генә әйбер җитми ди. Синең күзеңдә елмаю юк. Дөрестән дә, менә русчалатып әйткәндә, глаза это зеркало души. Дөрестән дә шулай ул, Лилия. Ул менә күз елмаю өчен, аның өчен булырга тиеш кеше миңа калса бәхетле, яки нәрсәдер булырга тиеш аның тормышында менә күзе янып җибәрде, әйме? Нигидер тынычлык, иҗатың бар. Әйе, сүздә юк. Син бирешергә гомумән тиеш түгелсең, чөнки улың менә әни бала өчен ул бик күп әйберләр эшли, шул ук Ринат тәһи булырга, көчле булырга, бик күп менә социаль челтәрләр дигәндә мин сиңа нәрсә әйтергә теләгән идем, баяу инде бүлдерәсем килмәде. Кай вакыт мин дә социаль челтәрдән укыйм да һәм уйлыйм, Ходаем, бу дөнья әллә акылдан язды микән? Аннан соң кешеләр белән аралашасың, һәм аңлыйсың, синең тирәдә юк. Минем тирәдә менә социаль челтәрдә негатив язган кешеләр, минем тирәдә андый кешеләр юк диярлек. Һәм менә чынлыкта менә негатив язучылар, аңламаучылар күп түгел. Күп дисең, күп дисең. Ләкин сине аңлаучылар, сине яратучылар тормышта тагын да күбрәк. Менә шул негатив язучылар кай вакыт әнә шул яхшы, сиңа терәк булган кешеләрне күмә. Чөнки менә сиңа чынлап та терәк була торган кешеләр, аларның вакытлары юк, анда кереп нәрсәдер язып утырырга, сырлап, кемдер отмечать итеп, кемгәдер нәрсәләр язып, алар менә үз тормышлары белән яши, алар ярдәм иткәндә ярдәм итә. Аларның менә ул җирдә утырырга вакытлары юк. Адекват, нормаль кешеләр тормышта чыннан да бик күп алар. Һәм менә һәрбер язган комментарийга синең очракта бигрәк тә син үзең нәрсә булдыра аласың, кулыңнан нәрсә килде һәм килмәде. Инде барысын да эшләдең, шуңа күрә үзеңдә казынып, һәр даим сайын дөрес эшлиме, юкмы, үзеңне үзең ашарга кирәкми сиңа. Синең яшәр өчен стимулың бик зур. Ул синең улың. Мин сиңа моны әни кеше буларак әйтәм, үзем дә шул яшьтәге бала үстерүче әни кеше буларак, чөнки һәр кызганычка каршы синең тормышыңда шундый хәл булган, ләкин бала бит гаепле түгел.
балага бәхетле әни кирәк, бәхетле булыр өчен. Шуңа күрә бәлки әтиләр хәзер минем белән килешмәс. Әтисез ятим ярты ятим, әнисез ятим тулы ятим дигән халыкта әйтем бар. Шуңа күрә тормышыңның яңа битен ачырга кирәк сиңа. Мин синең психологың белән бик нык килешәм бу очракта. Лилия, рәхмәт бик зур. Чыннан да бик күп сүз әйтәсем килә. Мин үзем шундый нечкә күңелле кеше. Дөресен генә әйткәндә. Ахыргы вакытта мин көчле булырга тырышам. Минем инде чыгышлар ясаганда костюмнарны бәяли башладылар. Нигә сез шалбар киясез? Нигә сезнең бөтен костюмыгыз пиджак? Теге күлмәкләр түгел. Бәлкем бер кеше дә аңламый. Бәлкем мин шушы костюм эчендә үземне көчле итеп хис итәмдер. Тынычрак. Бәлкем миңа менә шулай бүгенге көндә уңайлыдыр. Мин үз өстемдә гел эшлим. Әйтәсем дә килә, әле дөресен әйткәндә, якыннар арасында да бар шундый кешеләр аяк чалучы. Мин ул кешеләрне йөзгә беләм. Ул кешеләрнең миңа бер генә түгел, минем артымнан әйткәннәре. Но беләсезме, Лилия, шундый әйтем бар. Собаки лают, караван идет. Нәрсә генә сөйләмәсеннәр. Мин ул кешеләргә менә шуның кадәр нык рәхмәтле. Менә шуның дөресен әйтәм, мин нык рәхмәтле. Ул кешеләр булмаса, минем артымда өреп торучы. Бәлкем мин мондай көчле була алмас идем дә. Бәлкем минем сыйларым, минем хыялларым бүген көндә шыңа ашмас иде дә. Ничек мин аны шыңа ашырам? Анысы инде миннән генә. Анысы инде миннән генә тора. Ничек мин киләм үземнең хыялыма? Ничек мин барам, ул юлны үтәм? Син киеп кара, мин кигән аяк киемен һәм барып кара шул адымнар белән. Аннары гына үзеңне ачып әйтә аласың. Да, дөрес, бүгенге көндә без барыбыз да шундый тормышта яшибез. Бик авыр тормышта. Кемнәрдер балаларын хәзер үзегез беләсез нинди хәрби операцияларга җибәрәләр, Кемнеңдер гаиләсендә инвалидлар бар тоже. Шуның өчен, Лилия, менә шуның өчен мин артыгын мискенләнеп җылап утырасым килми. Белә бит аны халык, белә минем подписчикларым, бар андый ситуация. Килер шул көн, чыгып сөйләрмен. Бәлкем мин әле хәзер әзер түгелдер. Бәлкем мин югалганмындыр шушы ситуациядә. Менә 25 октябрь 3 ел булды. 3 ел. Уйлап кара, шушы ситуациядә мин генә түгел, мин үземне генә җәлләтеп әйтмим. Аның бит абыйсы да кичерә. Көн сайын күрә ул шушы ситуацияны, ул аның белән көн сайын 24 сәгать аның белән. Аның әнисе дә күрә. Әни кешегә бигрәк тә авыр, баланың андый булуын күрүгә. Әтисе дә күрә. Туганнары да күрә. Минем иң мөһиме безнең улыбыз аны күрә. Син әйтеп үткәнчә, аның бит тоже янәшәсендә ул бит малай кеше, әтине күрәсе килә. Шуның өчен мин әйтәсем килә, менә һәрбер кешегә шушы тагында шушы минем җырга килеп кердек, югалма дип атала. Аның сүзләре дә менә үзеңне югалтма. Алга бар, артыңа карама. Шушыннан чыккан җырда инде ул. Менә шушы экран аша булса да әйтим, битләрне әйтә алмасам да, менә ишетә торган кешеләр ишетсен иде мине шушы сүзләремне. Бәлкем минем белән утырып сөйләшергә кирәктер. Мин ташлап китәсем булса, 3 елда монда утырмас идем. Мин инде әллә качан үземне мискин ясап, менә минем ирем шулай, менә тегеләй, менә булай, менә мин монда булай иттем, менә аның менә бу җире авырта, бу җире авырта. Мин аны һәр көн сайын, һәр секунд сайын күрсәтер идем. Мин үземне генә көчле итеп түгел, минем иремне дә көчле итеп күрсәтәсем килә. Минем аның җылаганын күрсәттем, күрсәтәсе килмичә күрсәттем.
халык сораган аркасында. Мин хәзер халыкның сүзе белән ирегезне күрсәтегез дигән момент саен аны күрсәтә башласам, син үзең уйлап кара. Нәрсәгә әйләнә ул? Мин аннан ясыйм кукла. Әйе. Чыгардым да күрсәттем. Чыгардым да күрсәтеп, бәлки аның теләмидер күрсәтәс, күрнәсе килмидер. Әле булай да мин аннан сорамыйча, ничектер яшерен батырын гына менә шулай төшереп бирдем. Ул моментлары да бар. Беләсеңме, бер кашанда менә бу минем белән булмас әле дип әйтеп булмый дип. Әйе, теге хәтерлисеңме, Габдулла Тукайның баскыч дигән бер шигыре бар. Әйләндереп куясың да бер вакытны син бик өстә торасың, әйләндереп куйдың, син инде аста. Син инде баткаклыкта, шуңа күрә сиңа әлеге ситуациyaдан чыгарга Аллаһ Тәгалә көч бирсен, яныңда ышанычлы кешеләреннән бирсен, һәм җирдәгечә артыңа әйләнеп карама. Барсы да яхшы булсын. Син бик көчле, син бик талантлы, син бик иҗади, син искиткеч матур хатын-кыз, син бары тик яхшы гына лаек һәм үзеңдә ниндидер менә казынуларга нокта куеп, тормышыңны әйдә бүгеннән яңа биттән башлыйбыз дип сөйләшәбез. Һәм синең кәйфеңне күтәрер өчен бу чәчәк бәйләме инде күптән көтеп тора. Мин һаман табам кирәкле секундын, кирәкле моментын, инде синең уйларыңнан да бүлдерәсем килми, аңлыйсым да килә, тыңлап та бетерәсем килә ситуацияны. Әлеге чәчәк бәйләмен алып кайтып куй. Рәхмәт. Синең йөзеңә елмаю өстәп торсын. Теплица чәчәкләр базасы сиңа менә елмаю өстәп, сиңа елмаю бик килешә. Рәхмәт. Әлеге букетны махсус синең өчен җыйды. Рәхмәт бик зур. Лилия, мин утырам әйтәм, шундый матур композиция безнең кырда дип. Бу минеке икән. Рәхмәт бик зур. Әйдә, тапшыруга әкренләп йомгакны куйыйк. Иҗади йомышлар сиңа сабырлык, көчлелек аңлашырга кирәк сезгә дә. Менә бүген хәзер Сакирның әти-әнисе, абыйсы карый икән, бергә утырып сөйләшегез бу ситуацияны. Бу һәрберегез өчен кадерле кеше, шуңа күрә ниндидер теге үпкәләүләр, аңлашылмаучылыкларга нокта куелсын иде. Алар сиңа да, иреңә генә түгел, сиңа да терәк булсыннар иде, чөнки син бүген бик зур миссияны башкарасың. Син аларның дәвамчысын. Син бүген аларның буынын дәвам итәсең. Син аларның нәселен дәвам итәсең. Синең улың ул куеп куйган әтисе. Шуңа күрә сезгә көрәшер әйберегез күп. Сезгә һичшиксез нинди булса уртак юлны, тыныч, матур юлны табырга кирәк. Һәм мин ышанам, сез табырсыз. Чөнки сезнең барыгызның да менә шул Сакирга карата, синең иреңә карата мәхәббәтең. Чөнки мәхәббәт булмаса, әгәр дә ул тотмаса, син инде 3 ел дәвамында бу куркыныч төшне тарта да алмас идең, миңа калса. Тартып та бармас идем. Һәм тартырга теләмәс дә идең. Нинди теләкләрең бар бүген безнең тамашачыларга әйтергә теләгән? Лилия, беренчедән бик зур рәхмәтемне әйтеп үтәсем килә сиңа гомумән алганда. Синең белән бүген шушы әңгәмәне алып барганда, миңа беләсеңме, менә безнең менә шушы сәгать, безгә бирелгән сөйләшергә, шуның кадәр тиз 1 минут эчендә үтеп киткән кебек үтеп китте. Бик зур рәхмәт сиңа шундый нечкә күңелле. Бушану килде. Бушану килде. Менә шуңа китермәкче, бушану килде. Шуның кадәр менә шундый ярдәм китерә торган сүзләр әйттең син минем күңелемә. Шуннан да син мине бүген канатландырып кайтарып җибәрәсең. Бик зур рәхмәт сиңа чакыруың өчен, тапшыруыңа. Сиңа да теләп үтәсем килә. Иң мөһиме тазалык. Иң мөһиме гаилә бәхете. Һәм инде эшеңдә зурдан зур үрләргә ирешергә. Без инде иҗади кешеләргә бу иң мөһиме дип әйтәсем килә. Инде тамашачыларга килгәндә минем әйтеп үтәсем килә, кешенең тышкы кыяфәтен генә түгел, эчке дөньясында күрә белеп өйрәнегез. Ни өчен дисәгез, тормышта төрле хәлләр була. Бүген без бер төрле, иртәгә без икенче төрле була алабыз. Һәм менә үзеңнең маркаңны һәм үзеңнең стилеңне, образыңны алып барыр өчен эчке дөньяны кешенең күрә белеп, ничектер матурга омтылырга кирәк. Хөрмәтле тамашачылар, сезгә теләп үтәсем килә кырыштай тазалык, озын-озак гомер һәм инде шушы авыр дөньяда яшибез. Авыр дөньяда яшәсәк тә, һәр моментның, һәр мизгелнең, һәр секундның, һәр минутның һәм һәр сәгатьнең кадерен белеп, матур итеп яши белегез. Алга барыгыз, артка карамагыз. Мин сезне бик нык яратам. Бик зур рәхмәт.
Рената, менә мин бүген сиңа катлаулы, елата торган, вакыты белән көлдерә торган, уйландыра торган сорауларны биргәнмендер дип уйлыйм. Син мөмкин кадәр ихлас булырга тырыштың, барысын да аңлатып, җиренә җиткереп сөйләдең. Хәзер инде син үзең миңа сорау бирә аласың. Әгәр дә синең миңа сорауың бар икән, мин шулай ук синең кебек ихлас җавап бирергә әзер. Әлбәттә, менә сорау булыр микән, сорау булмас микән, менә без бит инде һәр кеше хыялланып яши, Кечкенәдән һәр кешенең үз хыялы бар. Менә гомумән алганда минеке. Мин кечкенәдән нинди генә хыяллар булмасын, алар Алланың биргәненә шөкер, елдан-ел менә үз вакыты белән шунга ирешеп бара. Менә Лилия, синең нинди хыялың бар? Бу тормышта менә кечкенәдән килгәнме, бәлкем менә берничә көн генә үткәндер ул булган хыялыңа. Менә хыял дигәннән, менә бу тапшыру нәкъ менә минем хыялларымның берсе иде. Һәм менә бүген сиңа үзем теләгән сорауларны бирү, килгән кунагымны мөмкин кадәр матур яктан ачу, шулай ук минем хыялларымның берсе иде. Һәм үзем теләгән эштә эшләү, үзем теләгән кешеләр белән аралашу, бу ТНТВ командасына килеп керү, шулай хыялларның берсе иде. Аллага шөкер дип әйтергә кирәк. Менә бүген шул хыялларның бер этабы чынга ашты. Һәм шул хыялда мин синең белән бу кичне үткәрүем өчен шулай ук сиңа бик зур рәхмәтемне әйтәсем. Бик зур рәхмәт, Лилия. Һәм тамашачыларга да хыялларының чынга ашуын телик. Эмоцияларга, хисләргә бай тапшыруыбыз ахырына якынлашты һәм әйтергә кирәк, без аның үткәнен сизми дә калдык. Мин исә кабатлап әйтәм, кешене җанын аңлар өчен, кешене яратыр өчен аның белән сөйләшергә кирәк. Бер-берегез белән аралашудан курыкмагыз. Бу атнага мин сезнең белән саубулашам, киләсе атнада шушы урында, шушы вакытта без кабат күрешеп, яңа геройны сезгә тәкъдим итәрбез. Исән-имин булыгыз.